Район мәдәният йорты быелда балаларның шот авызларынан гөрләп торды. Бәйрәмдә район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бадритдинова катнашты. Раштуа христиан динен тотучыларының зур бәйрәме. Ул чиркәү тарафыннан 4-нче гасырдан башлап билгеләп үтелә. Традиционно Рождество мы много-много лет проводим в нашем селе. И уже очень много лет проводим рождественскую елку в нашем Доме культуры. Всем детям нравится. Очень много гостей, очень много детей приезжает на этот праздник. Ел сайын Раштуага балаларын, оныкларын алып, шушы авылда туып үскән туган нигезләре шушы җирлектә булган авылдашлар кайта. Әлеге көн табигатының кояш торгынлыгыннан чыгып, елның җәйгә таба авышуына туры килә. Поздравляю, конечно же, с Рождеством Христовым, с этим историческим и в то же время необычным чудным праздником. Русский Шуган. Это единственный духовный центр, где празднуется вот как раз такого рода мероприятия. Но я поздравляю все равно и христиан всего района, соседних районов, кто нас увидел. В деревне детей совсем нету. Это приезжает вот на Рождество, на Новый год. Новый год в основном встречают в домах, где живут. А на Рождество стараются ехать к родителям, к дедушкам, бабушкам и праздновать. Вот сейчас здесь вот уже то, что храм у нас есть, и дети к храму немножко подходят уже к этому. Я православная, очень люблю этот праздник и детей своих так воспитываю. В общем, от всей души всех поздравляю. Рушуганда юлаларга тугры калып, Раштуа иртәсендә балалар йорттан йортка йөреп авылдашларын котлый, ә хуҗалар аларга тәм-том бирә. Рушуганлылар кунакларга эстрада һәм рус халык җырларын тәкъдим итте. Кыш бабай, кар кызы башка әкият геройлары балаларны әкият иленә дәште. Бәйрәм кичәсе матур җырлар, күңелле биюләр, уеннар белән үрелеп барды. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.